Безнең китапханәдә аларның китаплары бар, китап киштәләрендә тормыйлар, китап укучыларыбызның кулларында, һәр вакытта күргәзмәләрдә аларның китаплары, аларның, мәсәлән, Әсгать Сарлахның бик кешеләрне, китап укучыларны тетрәндерә торган китапларының берсе «Соңгы вальс». Ул анда Чернобыльдә вафат булган әнисе турында язган. Әлмәт кунаклары Рәфкать Шаһиев, Әсгать Салахов һәм Людмила Аланлы исемнәре колакка ят кебек тоелса да, шигърият сөючеләр, татар язучылары әсәрләре белән кызыксынучылар күптәннән аларның китапларын укып, фәнни эшләре белән танышты инде. Ә бүген максатлары үз иҗатлары белән Нурлат укучысына якынаю. Әлмәт дәүләт муниципаль хезмәт институтының уку-укыту эшләре буенча проректоры белдерүенчә, мондый очрашулар әдәбият елында бик урынлы. Әдәбият елы дип игълан итү, халыкның игътибарын моңа карата юнәлтү, әлбәттә инде ул беренче дәрәҗәдә бүген компьютеризация вакытында укучыларның игътибарын китапка, язучы хезмәтенә юнәлтү. Аннан инде җитәкчеләребезнең моңа карата карашын уңай якка юнәлтү һәм бүген дә техник ничекне алга китмәсен, әдәбият ул әдәп һәм оят дигән сүздән торганлыктан кешенең төп тәрбия чарасы була икәнне басым ясау булып тора. Очрашуның тагы бер мөһим максаты Татарстан милли китапханәсенә 150 ел тулуны күздә тотып, Әлмәт кунаклары район китапханәсенә әдәби мирас булырлык китаплар бүләк итте һәм үз иҗатлары белән якыннан таныштырды. Очрашуга килүчеләр хәтта Шигендер повидлысы барлыгын да белә алды. Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Әлмәт таңнары газетасын оештыручы Әсгать Салаховның иң күп укыган әсәрләренең берсе шулай дип атала. Моннан тыш чарада җырлар да яңгырады. Кунакларның берсе җыр сәнгатенә якын булып чыкты. Шагыйрә, композитор Людмила Аланлы әле бик яшь булуына да карамастан Болгар радиосы милли премиясе лауреаты исеменә лаек булган. Үзәк китапханә хезмәткәрләре исә әдәбият елында мондай очрашуларны тагы да уздырырга ниятлиләр. Мондай әдәбият елында безнең очрашуларыбыз бик еш була. Үзебезнең төбәктәгеләр белән, үзебезнең район язучылары белән инде һәр вакытта очрашулар үткәреп торабыз. Шагыйрьләребез белән очрашулар үткәрәбез. Һәр вакытта да безнең китапханәнең ишекләре китап укучыларга ачык.